терелек булган, ул терелек кешеләргә җакты булган. Җакты караңгыда җактырып тора. Караңгы аны каплап бетерми. Алладан җибәрелгән бер кеше булган, аның исеме Иоанн. Ул танык итәргә килгән, аның аркылы барысы да ышансыннар дип, ул җактыны таныкларга килгән. Ул үзе җакты булмаган, тик җактыны таныкларга җибәрелгән. Дөньяга килүче, ул бер кешене яктырта торган чын якты булган. Ул дөньяда булган, дөнья аның аркылы булынган, тик дөнья аны танымаган, үзенекләргә килгән, үзенекләр дә аны кабул алмаганнар. Әмма үзен кабул алганнарга аның исеменә ышанырга, Алла уллары булырга куәт биргән. Алар каннан түгел, тән нәфсесеннән дә түгел, ир нәфсесеннән дә түгел, әмма Алладан туганнар. Сүз тәннәде, дәүләткә, чынлыкка туры килә, безнең белән торды. Без аның олылыгын күрдек. Атадан җангыз туганның олыгыдай олылыгын күрдек. Ян аны таныклап төшкереп әйтә, миннән арттан килүче миннән алда булды дип әйткәнең үзе шушы. Ул миннән алдан ук бар ие шул, ди. Аны олылыганнан без барыбыз да дәүләт Өстенә дәүләт алды, канун Моисей аркылы бирелгән, әмма дәүләт белән чынлык Иисус Христос аркылы булдылар.